Мы продолжаем нашу передачу и приглашаем к экрану еще одного замечательного юбиляра, уроженца села Масеевка Старокулаткинского района Аввясова Рамиса Ривовича, который сегодня, 1 октября, празднует свой 40-летний юбилей. В город Тольятти шлем искренние поздравления от родных и близких. Первыми с торжеством жизни спешат его поздравить любящая супруга Эльвира, дочери Элина и Дарина. Что нужно женщине для счастья? Прийти домой, налить горячий вкусный чай и, уютно усевшись на диване в обнимку с любимым мужем, расслабиться и душой, и телом. А это значит, что я счастлива. Ведь все это у меня есть, любимый мой муж. С 40-летним юбилеем тебя! Пусть наше счастье длится вечно. Будь всегда на высоте. Мы вместе, а значит, все остальное не важно. Исполняй желания, стремись вперед и дари нам радость своими успехами. Тебе только 40. Помни, это новая возможность для нового расцвета. Я желаю тебе, любимый, стать спокойнее и увереннее, крепче духом и сильнее. Пусть сорока на хвосте приносит всегда хорошие известия. Пусть в 40 лет у тебя все получается и складывается наилучшим образом. Здоровья тебе, материальных благ и неиссякаемого счастья. Половинка моя дорогая, муж любимый и самый родной, с юбилеем тебя поздравляю, мое сердце навеки с тобой. В свои 40 красив ты и молод, крепко в жизни стоишь на ногах. Ты защита моя и опора, всю семью держишь ты на плечах. Пусть любовь моя, нежность и ласка сберегают тебя от беды. У судьбы не прошу я богатства, лишь бы только счастливым был ты. Любимый наш папа, тебе всего лишь 40, и ты еще боец. Желаю не терять энергии и сил, желаю каждый день встречать с улыбкой на лице и с радостью в сердце. Пусть все надежды оправдаются, пусть все планы воплотятся в жизнь, пусть все заветные мечты осуществятся. Папа, желаем любви с размером в космос и денег столько, сколько на небе звезд. Папочка, мы поздравляем тебя с прекрасным юбилеем и в 40 лет тебе желаем, чтоб жизнь сияла лишь сильнее, чтоб тебя радовало утро. Знай, очень любим мы тебя, и были светлыми минуты, ты жил счастливо и любя. Дорогой Рамис Ривович, присоединяемся ко всем поздравлениям и шлем в подарок прекрасную песню. С юбилеем вас!
Йөрәгемдә падишаһым бар сигем минем. Ачылган көнләр сәнгә сине үбәсем килә. Баруемны беләсем килә. Моңнар күңелдән түгелә. Бәхетем ул син генә. Җаныгаян кирәк син генә. Ачылган көнләр сәнгә сине үбәсем килә. Баруемны беләсем килә. Моңнар күңелдән түгелә. Бәхетем ул син генә. Җаныгаян кирәк син генә. Рамис Рива улы Аввясовны матур 40 яшьлек юбилее белән чын күңелдән Масеевкадан әтисе Рива Тагирович, әнисе Наҗия Алимҗановна, Самарадан энесе Рөстәм, тормыш иптәше Гөлнара, кызлары Регина, Аделя, Атлаштан апалары Роза, Каюм абый, кызлары Зөлфия, Гүзәл, Лилия гаиләләре белән, Рәшидә апа, Каюм абый гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен юллыйлар. Газиз улыбыз, яраткан энем һәм абыебыз, Худайдан бирелгән бәхетебез дип атыйбыз сине. Әйе, улыбыз, син безгә гомер буе яшәр өчен көч бирдең. Кечкенәдән үк акыллы, сабыр булып үстең. Бар авылдашлар да сине якын күреп хөрмәт итәләр. Син бит үзең дә Ходай илчесе сыман гел ярдәмгә ашыгасың. Хәлеңнән килгән кадәр барчасына да булышып яшисең. Без әтиәнеңнең дә син уң кулы. Абыем минем өчен гел ышанычлы кыям, таянычым булды. Бик күп матур сыйфатларга мин анардан өйрәндем. Кадерле кешем бик дөреслекне ярата. Һәм бу тормышта матур яшәр өчен гадел булырга кирәк дип әйтәгел. Ул безнең куанычыбыз, таянычыбыз. Без аны барыбыз да бик яратабыз. Сөеклебез, рөхсәт ит сине котлап исәнлек, саулык, озын гомерләр теләргә. Һаман безнең өчен бәхетебез, сөенечебез булып яшәсә идең. Синнән дә кадерлерәк, синнән дә газизрак кешебез бу дөньяда юк. Тормышның ямен, тәмен татып, якыннарың янәшәсендә бәхетле гомер кичер. Бүгенге матур бәйрәм көнендә кадерле улыма бар игелекләре, олыларны хөрмәт итә белүе, кешеләргә карата кеше күңелле, игътибарлы булуы өчен тик рәхмәтләр генә әйтеп, саулык, сәламәтлек, уңышлы хезмәт итүен телим. Гаиләсендә тынычлык тантана итсен. Яраткан киленебез белән бары бәхеткә күмелеп кенә яшәсеннәр. Оныкларыбызны тигезлектә, үлфәт мәхәббәттә генә үстерсеннәр иде. Улыбызга, күз нурыма 40 яшь бүген тулды. Менә үзе табыннарның иң түренә утырды. Сыкланырлык тулы ир-ат, бер үк күзләр тимәсен. Янәшәңә бер кайчан да кайгы хәсрәт килмәсен. Хатының белән мәхәббәттә балалар үстерегез. Безнең сыман матур холык аларга сеңдерегез. Котлы булсын синең күркәм бик яшь гомер бәйрәмең. Бүләк итеп кабул итсен шушы шигырь бәйләмен. Рамисыбызга 40 яшь, ышанып та җитмибез. Сиңа әле бик аз диеп күп тә инде белмибез. Гомерләрнең асыл мәле, гөрләп дөнья яшисе, яшеннәрдә җитез булып теләгәнне эшлисе. Шәдам да син, бик акыллы, сыкланып та туймыйбыз. Бүген бергә җыелышып бәйрәм белән котлыйбыз. Алтыннан да алтынрак, сөеклерәк балабыз. Сиңа бары тик бәхетләр җырда теләп калабыз. Кадерле Рамис, без дә үз чиратыбыздан бу матур теләкләргә кушылабыз һәм гомер юлларыгызда бернинди киртәләр очрамавын теләп, биек үрләр яуларга насыйп итсен дибез. Алдагы җыр сезнең өчен яңгырый. Гомер бүләк иттем, бәхетләре булсын дип кенә. Һәм узаттым сине зур елларга, язмышка юлсын дип кенә. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Саклап
Мин бит сине гөлләр кебек карап, тәрбияләп кенә үстердем. Тамырлары ныклы булсын дип, яшәү өчен сиңа көч бирдем. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Күз алмасы, күз карасы кебек, кадерле дә бала газиз дә. Теләккәем башкаена хәсрәт, кайгы сагыш килмәсен бердә. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Саклап йөртсен фатихаларым, имин булсын йөрер юлларым. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Балам диеп тибә йөрәгем, кабул булсын һәрбер теләгем. Дәвам итеп, сезнең хөрмәткә Рамис Ривович тапшырылга килгән тагын бер котлау сәламен укып китәбез. Бу юлы Радищевадан кайнатагыз Инсян Кяшафович, кайнанагыз Алсу Мунировна, уллары Рафис, Урта Терешкадан Магдиевлар гаиләсе Нурия Мунировна, Шәвкәт Шамилович, Димитровградтан уллары Эльмир, Югары Терешкадан Мустафиннар гаиләсе Радик Сабирович, Фәрида Файзрахмановна, уллары Раил, Рәшид, киленнәре Гөлнара, оныклары Салават язганнар. Кадерле Рамис, безнең гаиләгә кергәч, син әллә ничек бик тиз үз кешебез була алдың. Киявебез бик сабыр, бик шыдам, әйткән сүзендә артык кычкырмыйча уйлап кына әйтә. Ясаган адымнары да аның алдан уйлап ясала. Ул дөньяны бик тирәнтен аңлаучы, үз яшеннән артык күп белүче кеше. Сөеклебез, беренчедән сиңа әлбәттә исәнлек телибез. Күпме генә бу теләкне банальный булмаса да. Чөнки кызыбыз белән алдыда сезгә бик күп көч түгәргә туры килер. Икенчедән, сабырлыгың бетмәсен. Сабырлык сары алтын диләр, ә синдә бу сыйфат олы таулар кадәр. Шуның өстенә кызганмыйча, Хак Тәгалә уңышларын, шатлыкларын һәм бәхетен дә тиеп бирсен иде. Киләчәктә дә бергә тату өчен туганнар булып матур гомер итик. Бу гомерләр искән җилләр кебек, сизелмичә үтеп китәләр. Гомер юлларында бәхет теләп, гел елмайсын якты иртәләр. Җан рәхәте бирсен Ходай сиңа, тән сихәте бирсен гомергә. Насыйп булсын әле озак еллар, кунак булып җирдә йөрергә. Аккан чишмә төсле челтер-челтер гомер ага, исең китмәсен. Бәхет, шатлык, саулык, мәхәббәтең шул чишмәдә аксын, кипмәсен. Һәр көннең дә синең матур булсын, сулмас гөлдәй яшә чәчәктә. Нурлы күзең, якты йөзең өчен теләк телик, яшә бәхеттә. Кадерле Рамис Ривович, без дә шәхсән бу теләкләргә рәхәтләнеп кушылабыз.
бар теләккә дә фәрештәләр амин дип торсыннар иде. Ә инде сез бәхеткә күмелеп матур гомер итегез. Кайнар сәлам буларак бу җыр сезнең өчен яңгырый. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Теләкләргә кытылауларга баш аяктан чумган көн. Туган көн, саннар алмашылган көн. Теләкләргә кытылауларга баш аяктан чумган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Туган көн, күңелдиктән тулган көн. Керфекләрдә сорамыйча чыланырга торган көн. Туган көн, күңелдиктән тулган көн. Керфекләрдә сорамыйча чыланырга торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Җыйган көн, җырлап биеп уйнап көлеп, күңел аша торган көн. Туган көн, дус туганны җыйган көн, җырлап биеп уйнап көлеп, күңел аша торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн. Елга бер генә килә ул, без туган көн. Шуның белән башка көннән аерылып торган көн.